Şey tapşırığın alып barışçılarımız. Nişik haller. Evet Allah'a şükür. İcat gırlıyor mu? Gırli, yıkıdan kişiye uyanıp gelip kirdik. İcatını gürletkenşe ailede balalar ne halsin? Ali kanikulunu küte başladılar mı indi? Дұрысыңын әйткәндә, әле кирип кенә китеп барганда, ул беренче каникул гомумән кирәк түгел бугай. Ne için? Bu en iyi fikri. Монда Гөлүсә шахман шалтырата. Нәрсә дип җавап бирим? Kreatörsün. Kreatörsün ol özüm. Indi biz. Гөлүсә креатор диделәр. Монда бөтен эфир туры эфирдә баргач бигрәк кызык. Мин сезне шулай иртә белән теге куям. Bizning Liliya тимәгенә юк теге, пипелләтеп куя торган. Сезне тыңлаштырып бирим шулай иртә белән барасы булганда. Бик күңелле сезнең белән сөйләшәсе килә. Бүген көндә теге малай укып чыкканды бит инде правага. Правага? Әйе. Правага инде әллә кайчан укып чыкты? Үзең йөрисең рулдә. Малай okudu. Малай юк, малай үзе Малай йөртмим ни? Малай армияда бит. İllar seni koyada. Elle koylara kirdik. Tuttayla. Meni tigi sırao kızıksındırıp kaldırdı. Ne için kanikul kirek түгел, kızgı kanikul kirek түгел деп sanıyorsun? Evet. Ne işin? Каршылыгыз әле бар Гөлүсә. Диләр акырсы мен Sen söyle şöyle söyle. Bizim de söyle. Юк, безнең бит Гөлүсәбез кунак, кунакны кертә алмыйлар. Hazır kırır ol bir şey olmaz. Сорау бирдең, тагын бер кат бирәләр. Bana iki tapkır birinin mi sırao niye mi? Niye kızgı kanikul kirek түгел деп sanıyorsun? Бешенки укырга кирип кенә китте әле. Менә кирип кенә китте, харапет каникулга чыккачтым бит. Әбит аларга, туктарга кирәк. Каникулда бирә китаплар. Hazır tabitinde etiyenler bitti tabitinde kanikuluna. Белмим. Тик шулайда әтиәниләр каникулны көтәме көтмидерме? Лилия, тормышта бит инде ул барыбер ниндидер каникул булып алырга тиеш диләр. Әйме кеше ял итеп алырга. Шундый ял оештырасызмы үзегезгә иҗат белән иҗат арасында? Әлбәттә. Менә минем Нинди хәзер булырга тиеш ул җырчының, артистның ялы? Нинди була ул сезнең мәсәлән? Беренчедән, әзме күпме ул барыбер чыгышлардан туктап торырга кирәктер миңа калса, чөнки ул сагыну хисе уята күңелдә. Үзеңдә дә, тамашачыда да. Әйе, аннары соң башка теге башка сферада да үзеңне сынап карыйсың. Әйе, бер яктан караганда, икенче яктан караганда ул сәхнә, ул иҗат аңарда туктарга ярамый. Туктасаң төшүп каласың Әйе, диләр. төшүп тә калудан үзеңнең дә күңелең әзрәк сүрелә башларга мөмкин. Шуңа күрә монда таяк ике яклы. Инде мондый таяк ике яклы микән? Гөлүсә Шахбан ниһаять килеп керде безнең Onda студиягә Гөлүсә. nihayetinde asızlıklarına kira. Nice tapkır telefondan söyleşip eyetleri. Hayırlı irte. Хәерле иртәләр һәммәгезгә дә хәерле иртә, хөрмәтле радио тыңлаучылар дип әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт сезне менә шу тапшыру кысаларында менә шу сезнең әйләнәдә күрүемә, сезнең белән булуыма менә шу мизгелләрдә бик шатмын. Лилия, сиңа да ялкынлы кайнар сәламе. Biz de şat, biz de bir şat. Гадәттә Гөлүсә Шахбан килгәндә безнең диванда гына утырып тора иде. Бүген инде ул үзе безнең белән сөйләшә. Ниһаять дип әйтеп куйга тагын бер тапкыр. Инде Лилия белән сөйләштек каникуллар турында. Бу иҗат кешесенең каникуллары турында ике яклы таяк диде. Ә менә шигырьләр иҗат итү ул ял сырыймы, әллә инде ялсыз гына күңел рәхәтлеге алыр өчен иртән дә, төнлә дә кеше шигырь яза аламы? Bu hakta biz kilesiz çıkışta söyleşiriz.